Muhabbetten ilham alalgan, jırlap koymaz dastanları kalgan, Tatar halkı mumdan yaralgan. Hayırlı kеш isəmisiz bizden yaratkan tamaşaçılarımız. Hayırlı kеш dostlar. Dünyamızın türlü pişmaklarına sivilip yaşavşı milletteşlerimizni birleştiruvchi Tatar Mıngı 2016 Yaş Başqaruvchilar televizyon konkursunda sizni qaynar salamlaymiz. Eğimizin bir hesap saylap alı turları orta kaldı. Allah'a şükür. Hazırında Tatar Mıngı belgesinin yumğaklav ilişinde galı konsertta en enerjik yaşayacak. Bugün onlarını siz üzügüz göresiz. Şolaydı. Tatar Mıngı 2016 8-ci Xalqara Yaş Başqaruvchilar televizyon konkursunun galı konserti ochiq deb e'lon etamiz. Sahnede Tatar Mıngı 2016 belgesinin laureatları konuşalımız. Kişilerimiz, laureatlarımız, halkımızın asıl yigitleri
катнашучы моңлы сандугачларга бик үк җиңел булмады. Алар мәртәбәле жюри алдында берничә тапкыр имтихан тотты. Дөрес, 5 көн дәвамында Татарстан Яңа гасыр телеканалында инде безнең хөкемдарларыбыз бик ныклап күзәтеп, бәяләп бардылар һәм аларның чыгышларын телевизордан күзәтеп бардылар. Бәйгебезнең жюри әгъзаларын санап китергә рөхсәт итегез. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Казан дәүләт консерватория профессоры Сәгыйд Хәбибуллин. Татарстанның халык артисты Резидә Шәрәфиева. Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов. Татарстанның ат казанган артисты Филүс Кахиров. Татарстанның ат казанган артисты музыкант Наил Сәгъдиев. Татарстанның ат казанган артисты Алсу Әбелханова. Конкурсның башкарма мөдире Казан дәүләт мәдәният институты доценты Илсияр Шихапова. Конкурсның сәнгать җитәкчесе Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе профессор Миләүшә Ләбип кызы Айтуганова. Бәйгебезнең жюри рәисе, Россиянең ат казанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты профессор Салават Фәтхетдинов. Һәм әлеге команданы Салават Зәкиевич командасы дип атарга да мөмкин. Бүгенге бәйрәмебездә бик күп шәрәфле, мәртәбәле кунаклар. Шуларның берсен сәхнәбезгә чакырырга рөхсәт итегез. Сәламлау өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атлас кызы Ратникованы чакырабыз. Бик зур, хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Хөрмәтле яшь талантларыбыз, сәхнәдә шундый җылы, шундый үкәм, шундый матур, көчле яшьләр җыелган. Хөрмәтле тамашачы, сезне, барчагызны Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов исеменнән, Дәүләт Советы депутатлары исеменнән, Хөкүмәт исеменнән бу тантаналы кичәдә сәламлим. Кайнар сәламлар барыгызга. Һәм инде яшь җырчыларга җиңүләр телибез. Жюри әгъзалары гадел итеп хөкем сөргәннәрдер дип уйлыйбыз, хөкемнәре гадел булгандыр дип. Сезгә барыгызга, хөрмәтле тамашачылар, күңелле ял итү, күңел ачу, суклану кичәсе булсын бүгенге очрашу. 8нче тапкыр уздырыла Татар моңы халыкара татар җыры фестивале. Һәм күп кенә яшьләр барлыкка килде, менә күрәбез, хәзер тагында күребез, әле танышырбыз алар белән. Географиясы киңәя бара елдан-ел фестивальнең. Катнашучыларның да саны үсә. Арада инде чынлап та талантлы яшьләр катнашучылар арасында, көчле яшьләр, алтын тавышлы яшьләр. Алар көрәшкә һәм җиңүгә омтылучы җырчылар. Бүгенге көндә миңа калса фестивальнең төп максаты менә шушы яшьләрне татарлар яшәгән төрле төбәкләрдән, төрле илләрдән эзләп табып сәхнәгә алып чыгу. Һәм инде татарның җыр мирасын яңартып, яңа буыннарга тапшыру. Бу яңарту, яңару дигән сүзләр бүген чынлап та көн тәртибендә алар бик тә популяр, чөнки президентыбыз да татар эстрадасын яңартып, яңа дөньяви дәрәҗәгә күтәрергә кирәк дигән максат куйды. Без аның белән килешәбез барыбыз да. Ләкин бу яңару, яңарту дигән сүзләр өстендә, аның юлларын эзләү өстендә әле бергәләп миңа калса уйлашырга кирәк. Чөнки яңаша яңгырату татар җырын ул әлбәттә булырга тиеш, ләкин шул ук вакытта аның сүзләренә, аның көенә, моңына һич тә хилафлык китерергә ярамый. Киресенчә, татарлар, яшь җырчылар җаннары аша уздырып ул җырларны
һәм яңаша тулыландырып җиткерергә тиеш тамашачыларга. Без бүген бу яшьләрне менә кулларына алып, менә шушы зур сәхнәгә алып чыктык. Әлбәттә, алар талантлы, һәрберсе үзенчәлекле. Алар җиңүләргә әзер. Алар инде матур җырлар әзерләп килгән монда. Ләкин миңа калса, менә репертуар белән тәэмин итү бу яшь җырчыларны. Аларга без зур өметләр тутырдык бүгенге көндә. Ләкин алар сәхнәдә үз урынын табыр өчен, яңаша яңгырар өчен аларга бит әле матур җырлар да кирәк. Менә бу миңа калса, мондый проблемада мин аны күрәм, андый бәйгеләрдә кирәктер. Яңа җырлар булдыру өчен композиторлар белән, шагыйрьләр белән эшләп, менә яңа җырлар язып, бу теманы да безгә күтәреп чыгарга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки менә чынлап та без бүген мирасыбызны кайтарабыз. Безнең ата-бабаларыбыз, бабайларыбыз 100 ел элек, гасырлар элек җырлаган җырларны без бүген дә җырлый алабыз. Ә менә без бүген җырлый торган җырлар, алар киләсе гасырларда ничегрәк яңгырар икән, яңгырарлармы икән? Менә бу сорау да бар, чөнки андый җырлар бүген безгә бик тә кирәк. Яшьләр, сезгә әлбәттә менә нәрсә әйтәсем килә. Сез бүген барыгыз да җиңүчеләр. Кем нинди урын алмастан барыгыз да җиңүчеләр. Чөнки сез бөек сәхнәдә басып торасыз бүген. Без сезгә барыгыз да алкышларбыз, ихлас күңелдән. Шуны да онытмагыз. Сезнең өскә бүген бик олы вазифа куела. Сез бүген менә гасырларны ялгап, безнең мирасыбызны алдагы буыннарга тапшырырга тиешле кешеләр буласыз. Бу зур юлда, бу авыр юлда сезгә барыгызга да зур уңышлар телим. Исән сау булыгыз. Алдагы көннәрдә талантларыбыз тагын да чәчәк атсын. Безне барыгызны да сөендереп яшәгез. Амин. Рәхмәт. Амин. Зур рәхмәт. Бәйгемезнең жюри әгъзаларына да әсәри дип әйтәсе килә, дигәндә, чөнки алар конкурсантларга бәя биреп кенә калмады, үзләренең саллы киңәшләрен биреп, сәхнәдә дә чыгыш ясаячак. Соңрызы бу бәйге безнең башка бәйгеләрдән шунысы белән аерылып тора да. Безнең хөкемдарларыбыз гала концерт җиткәч кенә анда утырып бәя биреп утырмый, ә менә башыннан алып, сайлап алу турларыннан финалга кадәр тир түгеп эшли. Бөтен серләрен дә ачмыйк, сәхнәгә Голос дети проекты финалисты. Бүгенге көндә инде татар моңы бәйгесенең катнашучысы Сәйдә Мөхәммәтҗанованы чакырабыз. Сезнең алгышларыгыз татар халык җыры Су буйлап. Рәхим итегез.
Сәйдәсін біздің ғұрғылығымыз. Һәм достар, әлігі жыр, Собыйлап жыры, мына енді 8-ші мәртебе өткерілі татар мұңы конкурсын һәм бір елның да әлі бұл жырның япырамай қалғаны жоқ. Ол өзіне көре біздің татар мұңының визит карточкасы болып тұра. Рәхмәт сеңа. Сейдә Мөхәммәтҗанова Татарстан Республикасы Каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм итү фондының махсус призы белән бүләкләнә. Сейдәне котлар өчен сәхнәгә фонд җитәкчесе Нурия Минәхмәт кызы Хашимованы чакырабыз. Рәхмәт. Hayırlı iş, hürmetli yer suyuşu dostlar, hürmetli katnaşuşlar. Rüksat ettiğiniz sizne Tataristan Respublikası aparatı yetekçisi, Tataristan Respublikası Prezidentinin medeniyetini üstürüge yardım etу fondu idaresi reisi Safarov Eshat Ahmetoğlu isminden, şahsen öz isminden şuşu 8-şi bizning Tatar muğu konkursu bilen şin ko'ngildan tebrik ederge. Şundan da Respublikamızda bugün Respublika tarafından yardım etip ötkerilir turgan konkurs festivaller büyük köp. Alarının özlerinin her birisinin öz stili, öz urunu var. Eminim Tatar muğu turunda aytasım kile bu özünün sıynaklılığı, ziyalılığı hem meyliliği bilen oyarılıp tura. Sizge katnaşuşlarga Tatar muğuna uzun ömürlü olsun. Katnaşuşlarga uğuşlar tilisi kile. Endi bizning Seydəbiz özünün Tatar kızlarına has bulgan bütün motor көркем sıfatlarını jıgan. Özünün motor milli tavışı bilen bizni her vakit sıklandırıp, süyündürüp tura. Seydә, sima uğuşlar tilisi kile. Özümüzün şu milli jırlarımızını halkka jetkirip, motor ettirip, ijat uğuşları bilen yaşarga, işlerge nasip olsun sina. Ak yol sina. Hem güzel, özünü bilir. Сейдә бәйгебезнең иң яшь катнашучысы, аңа нибары 15 яшь. Котлыйбыз Сейдә чын күңелдән. Зор рәхмәт. Көчле алкышлар Сәйдәгә. Роза, қаралым, мына мен нәрсе ойлап тұрамаймын. Біз мұнда сәхнәгә шықтық та біздің хөкемдарларыбызны бик қаты мақтадық. Бақсаң, ойлап тұрам да 5 күн дәвамында алар біздің конкурсантларыбызны yumşak kənəfilərə oturub, təmli şeylər işib, televizordan qarab, qəbləşib, gürləşib, tənqidləb, maqtab, birgələşib, şöyle söyləşib oturdular. Biz 5 gün davamında oya qura basıb, televizor ekranları qarşısında, kamera qarşısında söylədik də söylədik. Mənə qalsa, bizning hökümdarlarımızға da əzrək kina şuşu olub barının нәрсе екенін bilgirtir üçün, alarga da bu işini yüklərə kerak. Әйдә аларга алып барушы ролен тәкъдим итегәр. Әллә ничек, яхшы түгел минемчә Зөфәт. Роза, күршенең малае сиңа ашаса әллә ничек яхшы түгел. Әйдә игълан ит. Ярар, сәхнәбез түрендә безнең бәйгебезнең алыштыргысы жюри әгъзасы Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов һәм безнең командага янә кушылучы Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбилханова. Hayırlı kеш, muhterem milletvekilerimiz, hayırlı bayram kişi bilen sizler. Hayırlı kişiler bizni yaratgan hökümdarlarımız hem hazır indi alıp barışçılarımız. Мәгіз sizge. Papka, tekst, ssenariy, oңышlar hayırlı saatte. Rahmet Роза Зөлфәт, sizin ышанычлыгыңызны акларга тырышабыз. Ничек тә борчылмагыз. Siz bizni узакка калдырасыз мени. Күрешербез әле алар берсе. Насip etsin. Алайса devam etemiz. İsenmisiz, moң сөйүшү, газиз милләттәшләребез. Шыннан да конкурсантларның чыгышларын телевизор экраннары аша карап отыру bir iş булса, менә шушы алмада төшмәслек зал тутырып утырган тамашачылар каршында имтихан көтү ул башка нәрсә, ул авыррак. Миңа калса, бу безнең өчен гадәти күренеш. Шундый моңлы, матур тамашачылар каршына чыгу ул бит үзе бер бәхет. Татар моңы конкурсында катнашучы бәйгечеләрне дә шушы фикердә торалар. Алсу, әйдә хәзер сәхнәгә чакырыйк без. Сәхнәдә Гүзәл Мөхәммәтдинова җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы халык уен кораллары дәүләт оркестрының Домрылар квартеты, Такката, Эльмир Низамов музыкасы.
kvarteti yetakchisi Güzel Muhammadinova vokal ham instrumental ansambl nominatsiyasining 3-premiya laureatlari. Tatar Moңа festivali tatarlar yaşagan barlık төбәкләрне гизеп чыкты. 2016 ел дәвамында сайлап алу турлары Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Түбән Новгородта, Киров өлкәсенең Малмыж шәһәрендә, Башкортстанда, Екатеринбургта, Оренбург өлкәсе, Әсәкәйдә, Магнитогорскида, Нижневартовскта, Казахстанда, Үзбәкстанда һәм Украинада уздылар. Also, жер шары не kadar кең болса, аның һәр бір пішмағынан қатнашушы бар еді. Мында Өзбекстан, мында Улан Батыр, Монголия, мында Қырым татарлар, һәм башқа аларның санап кетіп кең дә түгел. Әйе, Ләйсән Галләмова Лангипа шәһәрендә туа. Бала чагы Ширимшән районында яраткан әби бабасы янында уза, ә инде бүгенге көндә Ләйсән Казанда яши. Екатеринбургтан келген милләттәшебез Элиза Махиянова Урал сандуғашы жыр бәйгесінің Гран-при иесі. Бұл екі шебер қызымыз, сәлемді татар қызлары, бүгін Қазан сәхнәсінде. Татар халық жыры Сибілі Шәшәк. Башқаралар Ләйсән Галләмова Казан 24 яш һәм Элиза Махиянова Екатеринбург 22 яш. Бәйрәмебезнең бизәге Казан Нуры халык уен кораллары оркестры җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Рәсим Ильясов каршы алыгыз.
yaşga kadar vokal yolg'iz jırlov nominatsiyasining 2-chi premiya laureati Eliza Mahyanova, Yekaterinburg 22 yaş, Rossiya regionlari orasida vokal yolg'iz jırlov nominatsiyasining 2-chi premiya laureati. Al söylesem ben, bizim konkursantlarımız bala şaptan jırga monga tartılganlar, onlar bik yaşlı jırlay başlaganlar. Әйе, безнең егетебез, Петряш егете, Альберт Хамадиев шулай ук бала чактан ук моңлы җырларга тартылган һәм җырларга яраткан. Мен Дияр Шаймердаровның Теләші районынан ул. Аның беренче тыңлаучылары әлбәттә тирә күршеләре һәм койма буена өелгән кирпеч үстенә басып җырлаган ул. Ә бүген менә шушы шыгырып тулы залда тамашачылар алдында чыгыш ясайса, ул Казан сәхнәсендә. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә Миндияр Шәймәрданов, Теләше 23 яшь, һәм Альберт Хамадиев, Петряш 19 яшь. Наемчик музыкаль драмасыннан Батырҗаннар исә, Таҗили исән сүзләре Салих Сәйдәш музыкасы. Альберт Хамадиев, Петряш, 19 яшь, 15 яшьтән алып 20 яшькә кадәр булган вокал соло ирләр тавышы номинациясенең 2-нче премия лауреаты. Алсу, менә синең белән алып бару шул кадәр рәхәт, син элегрәк кая булды икән. Мин яшьрәк чакта. Мин вакытта бәлкем балалар бакчасында булганмындыр, ләкин шуңа карамастан шул ук вакыттан сезнең белән бер сәхнәгә чыгыш ясарга хыяллана идем. Менә безнең конкурсантлар шулай ук. Сезнең җырларыгызны яратып, Син буларны карап тора әле, булар ничә вагына булдыра бит, кара син буларны икесе. Көчле алкышлар белән китик әле. Алсу дәвам ит. Без дәвам итик инде. әллә сезнең бүләк бармы безнең өчен? Әйе. Безнең бүләгебез сөйләп китәләр Роза. Әйе, безнең бүләкләребез
Инде Татар 2016 бәйгесендә җиңү яулаган барлык лауреатлар Мәдәният министрлыгының Белем бирү клиенты директоры Рушания Сәүбанова һәм аның укучылары тарафыннан эшләнгән милли бизәкләр, төшкән сувенирлар белән һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Һәм мин үзем белән алып чыктым күрсәтер өчен, чөнки безнең тамашачыларыбыз аны күрергә тиешләр. Егетләребезгә безнең бүләк ителә. Менә шушындый түбәтәйләр, бик матур күрсәтиләр. Нишим. Менә түбәтәйне күрсәтәләр барысына да. Бик матур түбәтәйләр бүләк ителә. Шулай ук бүләк ителә безнең. Менә шундый кызларыбызга бик матур Калфаклар. Менә калфакны матур итеп күрсәтергә кирәк. Менә безнең Кайыш, бу Кайыш бүләк ителә икенче премия алган егетләргә һәм Күн Билбау. юкка гына түгел, икенче урын яулаган өчен, киләсе елга беренчене яулар өчен дип, шундый максат белән бүләк ителә. Шулай ук Роза карале. Олкалар. Мин риза дип әйтерсең дип уйлаган идем, болай дип ачып күрсәткәннән соң. Анда йөзек булырга тиеш. Бик матур алкалар, бу безнең кызларыбызга бүләк ителә. Аннары Түбәтәйгә салып бар. Менә минем сезгә күрсәтәсем килә шундый бер ноу-хау. Минем мондай әйберне күргәнем юк бер җирдә дә. Күрәсезме? Бу бары тик татар моңында гына, менә аның замогы. Менә болай дип ачабыз. Нәрсә дип уйлыйсыз бу? Гармон. Карагыз. Ішінде аның менә шушындый милли бизәкләр белән чын күннән эшләнгән башмаклар. Көчле алкышлар. Ярар, киләсе конкурсантларыбызны игълан итик. Киләсе конкурсантларыбыз Хау Юй Кытайдан килде. Менә шул уңайдан табышмак сезгә барыгызга да инде. Хау Юй. Хау аның исемене, фамилия исеме. Роза, миңа барыбер Хау ди, Юй ди. Анысын беркем дә белми. Бик матур яңгырый. Аның исеме Юй һәм кытайчадан тәрҗемә итсәк, матур ай дигәнне аңлата. Шулай итеп, сәхнәбез түрендә Кытайдан килгән конкурсантыбыз Хау Юй, Халисә Галихужин сүзләре, Сәлих Сәйдәшев музыкасы. Иң мөһиме ул татарча җырлый. Жили, әйе, шул татарча җырлый. Концертмейстер Татьяна Железных. Каршылыгыз. Көчле алкышлар. Әйдәгез әле. Читтән килгән, ерак араларны якын итеп килгән милләттәшләребезгә көчлерәк итеп алкышлык, чөнки алар дулкынланалар. Алар өчен бу беренче чыгышлары. Рәхим. Юй Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгының махсус призы белән бүләкләнә.
Рәхмәтләр безгә конкурсантлар. Алсызлык кайда идең ул? Мин бит инде сәхнәдә, Фердинанд, мин сәхнәдә. Син кайда идең? Давид Әүли сүзләре, Рөстәм Яхин музыкасы. Барыбызның да яраткан романсы. Тыңлагыз, хөрмәтле дуслар. Руслан Габбасов, Башкортстан 21 яшь. 21 яшьтән алып 35 яшькә кадәр булган вокал соло ирләр тавышы номинациясенең 2нче премиясе лауреаты. Елмайлы карашларын, үзәкләрне үзмәле. Эштә уңган төскә булган ул Крәшин гүзәле дип язды Михаил Разов Крәшин гүзәле дигән шигырендә. Менә бу елларда сезнең Ольга Бачковага багышланган кебек. Оля Георгий Ибушев авылдашы 2012 елда Крәшин шибәре конкурсы җиңүчесе һәм бүген ул безнең сәхнәдә чыгыш ясый. Ольга Алабуга мәдәният һәм сәнгать күллиятендә белем ала. Алабуга шәһәреннән безнең һәр елда катнашучылар бик күп булалар, алар бик актив катнашалар һәм тамашачылар да шушы шәһәрдән бүгенге кичәгә бик күп килгәннәр дип әйттеләр безгә. Әйе, безнең Аларда залда. булган дишләр. Алабуга кунаклары, Алабуга сез мондамы? Көчле алкышлар. Рәхмәт сезгә бу кичәдә безнең белән бергә булуыгыз өчен. Хәзерге менә шушы кызыбыз Мария Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәхсүбҗанов җитәкчелегендәге татар гүзәлчеләре ансамбле белән бергә Сандугач сайрыйдыр кайларда Крәшин халык җырын башкарачак. Сүз уңайына шундай дип битәргә кирәк, әлеге музыкантлар гүзәлләрне дә үзләре үз куллары белән эшлиләр. Сандугач сайрыйдыр кайларда.
Ольга Бачкова алабыган 19 яш, 15 яшьтән алып 20 яшькә кадәр булган вокал соло хатын-кыз тавышы номинациясенең 3нче премиясе лауреаты. Гәрәй Максуҗанов җитәкчелегендәге татар бәсләшүләр ансамбле Мария. Алар бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының махсус призы белән бүләкләнә. Таралмагыз мөхтәрәм кунакларыбыз, таралмагыз. Хәзер сәхнәгә biz butun dunyo tatar kongrессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Шакиров Данис Фәнис улын чакырабыз. Бүгінгі көндә татар моңы бәйгесе халкыбызның яраткан җыр бәйгесенә әверелде. Татар дөньясында үзенең айрым урынын яулады. Чөнки бу бәйгедә катнашучыларны Татарстаннан гына түгел, дөньяның төрле кыйтгаларында сибелеп яшәүче милләттәшләребез арасыннан татар сәнгатенең, җырының, моңының бөтен эшкәлеклеген аңлаган яшь сәләтле яшьләрне барлап зур сәхнәгә чыгара. Шуның белән бу бәйге дан казанды. Һәм үзенчәлекле тамашачысы да бар. Чөнки ул зәвыклы, зыялы, затлы. Мин сезне барыгызны да бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм аның шәхсән аның рәисе Закир Назинур улы исеменнән сәламлыйм һәм айрым татар конгрессының бүләген призын тапшырырга рөхсәт итегез. Зур рәхмәт. Гәрәй әфәнде, алыгыз. Рәхмәт olsun. Рәхмәт Изү. Ансамбль җитәкчесе Гәрәй Максумҗанов. Бик рәхмәт. Роза, әмрә синең хыялың бармы? Бар кешеңдә хыялы бар. Синең хыялың нинди? Булмыйча инде. Минем хыялларым күп. Берсе парашют белән сикерү. Нигә тормышка ашырмыйсың? Моның өчен бит бүгенге көндә мөмкинчелекләр җитәрлек. Парашют ачылмаса нишләргә? Мишәргә, димәк, син иң беренче булып җиргә килеп төшәсең. Ярар, инде курыкма. Мин синең бит гел бөтен җирдә беренче булырга яратканга күрә генә әйтәм. Ярар, башың алма, әллә ниләр уйлама. Әйдә чираттагы конкурсантыбызны каршы алыйк та. Парашют ачылмаса, анарсын ник соңладым дип җырлыйсы гына калам. Ярар. Киләсе конкурсантларыбыз Мәскәү һәм Башкортстан арасында дуслык күпере салучы Эльвира Рaqipova һәм Наил Нәбиуллин. Илсия Ганиева сүзләре, Сара Садыкова музыкасы. Ник соңладың?
arasında vokal solo nominatsiyasining 3-chi premiyasi laureati Nail Nabiullin Boshqirdiston 21 yosh. 21 yoshdan 35 yoshga qadar bo'lgan vokal solo yigitlar tovushi nominatsiyasining 3-chi premiya laureati. Tatar Manga beygisining uyushtiruvchilari Tatariston Respublikasining Madaniyat Ministrligi. Tatariston Respublikasi Prezidenti qaramog'idagi Madaniyatni o'stiruv fondi, Butun dunyo Tatar kongressi boshqarma komiteti, Qozon davlat madaniyat instituti, Salovat estrada teatri ham Yangi asr teleradio kompaniyasi shulay olib boruvchilarga, konkursantlarga kiyim taqdim etgan uchun Leysan Hajiyeva ham Zarina Babajonovaga rahmatimizni bildiramiz. Aydangiz qo'lshov olaylik, hurmatli tomoshabinlar. Sahnaga baygimizning maxsus qo'noqlarini chaqiramiz. Avar Belgiyada Soban to'yda tanishib, ijodiy tandem barliqqa keltirganlar. Belgiyada tug'ib, bugungi kunda 4 tilda so'zlashuvchi millatdoshimiz Amili ham Qozon qizi Simbil Bilolova bugun bizga Sog'inirsan jirin taqdim etadi. Sog'inirsan Gulfira Valiyeva so'zlari, Niyaz Valiyev kuyi. Amiliga nibari 10 yosh. Qarshilamiz. Tataristonning Otqozon artisti Tohir Latifullin yetakchiligidagi Seydash Büyük teatri. Kuchli alqishlar do'stlar. Yirakdan kelgan qonaqlarimiz. Muhtaram tomoshabinlarimiz, hozir sahnada bir o'yinchilikli nomer bo'lacak. Gulnaz G'alimullina bizning Tatarmon konkursining beygichisi tugul, ammo u dik motor jirjirlayacak. Sizga bir o'tinish bor. Gulnaz o'zining chiqishini tamomlagandan so'ng sizga oyoq urya bosib, ana kuchli alqishlar bilan tabriklarga ham shu zalni shatlatib qo'l chavirga to'g'ri kelajak. Bu fizik mümkünçilikleri şekillengenlerge sizning hürmetingiz bulup yanqırar edi. Sahnada Gulnaz G'alimullina, İlkayim, Naqi Isanbat so'zlari Tatar xalq kuyi. Gulnaz G'alimullina.
Gülnaz Галимуллина Aysulу filminin tüp gerayinyası. Elbette indi bu film kilesi yılda keng ekranlarda göstertilecek. İhtibar edip barınız. Hem siz ana bik yarat karşılarsınız diye söyleyeyim. Biz devam ederiz. Mordovya, Samara, Tatarstan, Boşkırstan'ı nerse birleştire diye buyurduğunuz söz verdiniz. Elbette indi Tatar Mına 2016 yıl festivali. Karşılığımız konkursumuzun belgeçileri Leysen Baybekova, Mordovya 30 yaş, İslam Kalimullin, Samara ülkesi 18 yaş, Aygül Karimova, Kazan şehri 19 yaş, Ruslan Kabirov, Başkırtistan Respublikası 26 yaş, hem Alar Rasip İlyasov işletçinde Kazan Duran Sambilinden koşulup jırlayacaklar. Tatar halik jırlarına tizme. Medeniyet Ministerliğinin maxsus prizlari bilan bo'laklanadi. Ruslan Karimov Boshqirdiston 26 yaş Rossiya regionlari orasida vokal solo nominatsiyasining ikkinchi premiyasi laureati. Ferdinand ağabey, qarali, ne bitali? Bir taqdim bor edi. Ayda olishimni qali.
Нәрсәне алыштырасыз? Нәрсәне түгел, кемне? Соннан. Соң, менә сен мине аңларга тиеш. Менә мин өйгә кайтам хатын, бит. Аның белән инде 6 ел бергә яшибез. Эшкә барам шул ук Роза. Инде аның белән ничә ел яшибез хәзер. Аңлыйсыңмы, миңа яңалык кирәк, яңалык. Әйдә мин сиңа Розаны бирәм, син миңа алсуны бир. Туган юк инде. Ничә еллардан бeri сез аны белән бик матур итеп алып барасың. Роза синең бәхетең һәм язмышың. Син андый ялгышлы уйлар белән йөрмә. Хәзер Академик вокал номинациясен игълан итәргә вакыт. Шул эшлә. Булмады бу. Сәхнәдә Айгөл Әхмәтшина, Роза Сахаутдинова музыкасы, Гөлшат Зәйнәшева сүзләре, Яшерин сөю, концертмейстер Алсу Абдуллина. Your
әдем вокал номинациясын башлап җибәрде безнең конкурсантыбыз. Зур рәхмәт. Безнең конкурсантларыбыз нык дулкынлана. Аларга сезнең игътибарыгыз кирәк. Шуннан да игътибарыгыз дигәннән бер мәзәк искә төште Роза. Бер татар егете киң таралган проблема бит инде. Бара бер рус кызының кулын сорарга килә, кулын сорыйлар. Шуннан соң инде рус кызы инде мин бит татар кызы түгел. Миңа бит внимание кирәк, миңа уход кирәк дигәч, егет торып басканда внимание ухожу дип әйтте. Хәзер сәхнәгә татар кызын чакырабыз. Нурзилә Вәлиуллина, Лаеш районының Кече Елга авылы кызы, 20 яшь. Татар халык җыры Гөлләр үсә. Бихисап күп катнашучыларга бәя бирү безгә жюри әгъзалары өчен бик авыр әлбәттә. Аның һәр берсенең чыгышын йөрәк аша уздырабыз. Бу бер дә җиңел әйбер түгел. Шуннан да шулай мин сезнең белән килешәм, Фердинанд, чөнки үзем беренче мәртәбә быел Татар моңы фестивалендә жюрида булганга, һәр бер катнашучыга югары бәя куясы килде. Ләкин шуны аңларга кирәк, ярыш ул ярыш, анда җиңүче һәм җиңелүчеләр бар, шулай бит. Шуңа күрә инде безнең конкурсның ахырына кадәр барып җитмәгән катнашучылар белән без, Алла бирсә, 2нче елда күрешербез. Иншалла. Хәзер сәхнәдә жюри әгъзасы, Татарстанның ат казанган артисты Филүс Каһиров, Кримәле урманнарда Рөстәм Яхин музыкасы, Галижан Мөхәммәтшин музык сүзләре. Сүзләре каршы алыгыз. Good.
İlyasov жетекçiliğindeki Ozan Nuri Halk Ansambli Orkestri. Zülfat işleysin. Bir 12. Так, sahnenin kengiligi yeter mikan deb, mana shuni sonim sıyarlar mikan endi? Kimler sıyarlar? Nerse turunda sıyısın sen? Hozir roza sahnaga 15, 19 bayanchi chiqarga tegishaymi? Ali bitalarning o'zlaridan tish o'zlari qadar tag'in bayanlari da bor. Mana shular sıyarlar mikan deb sanab yuraymi? Şundan da belgemizin jüri a'zası Nail Sa'diyev Tatar Mıngı belgesinin türlü yıllarda katnaşmış çıkarmışlarını birge jiydi. Neticede nerse kelip çıqqanın hazır görürüz. Sıyarga tegishlar. Bayan Papori.
Коллектив Türkmen Magnitogorsk vokal ham instrumental ansambller nominatsiyasining 2-chi premiya laureatlari Seydash Fahraziyev ham Ilnur G'aliyev vokal ham instrumental ansambller nominatsiyasining 1-chi premiya laureatlari Shloyat Yomag'asir kanalida tomoshachilar mahalati nominatsiyasida jing'u yo'llagan yigitlarimiz hem Tataristonning ot qizig'i artisti Tatar Nog'oraygisining juri a'zosi Naim Sa'diyev Tatar Nog'oraygisining jing'uchilari Aferin! İkinci birlikte birinci premiya laureatlari çıkış yasayaşak. Onlarını bo'laklash uchun sahnamiz turine Tatariston Respublikasining Madaniyat ministri Oyrat Minimullaeva Sibag'atulini chaqiramiz. Shulay etib, beygimizning birinchi premiya laureatlari Renat Yarullin, Tuban Novgorod өлкәсе, Россия Federatsiyasining regionlari orasida vokal solo nominatsiyasining birinchi premiya laureati. Alkışlayız dostlar, alkışlayız. Liliya Shakirova, Mariel, Россия Federatsiyasining regionlari arasida vokal solo nominatsiyasining birinchi premiya laureati. Ilmir Jamalov, Tuqay rayoni, instrumental boshqaruv nominatsiyasining birinchi premiya laureati. Ilmira G'ilfanova, Yorsholli, 21 yoshdan olib 35 yoshga qadar bo'lgan vokal solo xotin-qizlar tovushi nominatsiyasida birinchi o'rin. Birinchi qarshi oladi. Sizlar Irik Fattahov, Akadem vokal nominatsiyasining 21 yoshdan olib 35 yoshga qadar bo'lgan vokal solo yigitlar tovushi nominatsiyasining birinchi premiya laureati. Akadem vokal nominatsiyasining birinchi premiya laureati ol. Onlarga endi diplom ham istalikli bo'laklar, shoy aqshalardan premiya topshiriladi. Kuchli alqishlar bilan ketigan o'zlariga. Biz rahmat Rabbinovish, ham albatta istalikli foto. Rahmat etingiz. Bir narsa aytaymi, yaraymi? Shunday bo'lishi bor. Xayrli kech, hurmatli jir suyuvchilar, ming yaratuvchilar. Bizni xalqqa kelganda aytasib kelar, men o'zim madaniyat ministrini boshlagach sizga zo'r rahmatimni, chunki siz tatar jirin, tatar mingin anglaysiz, yaratasiz. Siz ko'nglingizni berib, qo'llaringizni chavib o'tirasiz. Shuning uchun bek zo'r rahmat. Xalqqa zo'r rahmat. Chunki bizning tatar xalqi bek yerni yaratuvchi xalq. Shuning uchun aytasib kelar, ne degan festival bo'lmasin Tataristonda, Tataristondan chetda, ular bizga baribir yetmayishadi. Chunki har festivalning, har konkursning o'z yo'li bor. Bu Vagab festivalimi, u tatar jirimi, u tatar mingimi, u o'zgarish yilimi, ularning har birisining o'z yo'li bor. Shuning uchun ular bizda ko'proq bo'ladi deyishlar. Chunki biz shu jir osha o'zimizning kelajak bugunlarga, o'zimizning tariximizni, o'zimizning ko'ngilda bo'lgan so'zlarimizni yetkazamiz. Bek zo'r rahmatlar aytasi kelar. Bu festivalda qatnashchilarga, chunki ular bek professional jirchilar tugul. Ular joylar o'zlarining ko'ngillari bilan, ular ko'ngillarini berib jirlar. Chunki mening o'ylamimcha ularning yo'llari olda bo'lar, biz ularni so'nggi taqimga kiramiz. Chunki biz o'tkazamiz turli ijrolar, konsertlar, sabon to'ylar, ular har vaqtda kimning vaqti bilan biz ularni o'zimiz bilan beramiz. Men zo'r rahmatli juri a'zolarini, bek zo'r rahmatli men uyushtiruvchilarga, men bek zo'r rahmatli TNV telekompaniyasiga,
барыгызга да. Илшат Юныч. Менә мин сезгә шушы сәхнәдән рәхмәт әйтәсем килә, чөнки миңа һәм минем коллегамнар буларга туры килә. Күп җирләрдә иң беренче номерга килеп кергәч, бүлмәгә килеп кергәч, ул без сразу телевизор артынабыз. Кая безнең ТР каналы? Кая безнең ТР? Чөнки алар бүген безнең халкыбызның тормышын, гореф-гадәтләрен саклап калу өчен зур эш эшлиләр. Татарлар мул, халкын минем мул, фикер алышу программы, алар барысы да аны мин читтә дә карыйм, монда да карыйм. Шуңа күрә Илшат сез кая? Ой, рәхмәт сезгә диләр. Татар моңы фестивале конкурсы дәвам итсен. Аның юллары киң һәм уңышлы булсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт. Узатабыз безнең конкурсантларыбызны һәм инде программабызны дәвам итәбез. Бәйгебезнең оештыручылары сезнең өчен күп сюрпризлар әзерләп куйды. Шуларның берсе супер татар төркеме. Германиядән Муса Маликов, Финляндиядән Данис Бадретдин, Казан кызы Иркә Ганимөхәммәтова һәм Тимур Саппаров, Илнар Фатихов сезнең өчен чыгыш ясыйлар. Татар халык җыры бик еракта идек без. Әйдәгез, игътибар белән күзәтик әле. Супер татар төркеме. Arkadaşlar, hisler eyletme.
Yere bir yıraktaydı biz 70 çakran jirne kildik biz Akkal faknını tabıldan çağır Akkal faknını tabıldan çağır Tuğanlarının sağlığından çağır Akkal faknını tabıldan çağır Şevşi milletleşimiz Deniz Badreddinov yetakçiligindagi Super Tatar türkümü. En güzel başarılı. Medalar. Söz olayının Finlandiyada bugün bayram. Elgi ilge bugün 99 yıl tuldu. Suverenitet kaybet. Bayram bilan sizni aya. Rahmat. Rahmat. Yiroq aralarning yaqinga kelganingiz uchun zo'r rahmat. Bayga bizning doni yiroqlarga taralgan Qrim Respublikasidan kelgan Mavili Muxtarimova konkursning 2 ham 3 turlarida Qrim tatarlarining o'zinchalikli burungi jırlarini boshqardi. Bugün de ul Ey oğlan Tatar mısın isimli Qrim Tatar xalq jirini boshqarashadi. İşteligi neydi mikan? Bu jırning ishtaligi birinchi kupletda ul jırli bir qiz bir yigitni ushatadi, aning bilan tanishuv uchun mana bu yigit persiklarini necha so'm turadi deb so'raydi. Ondan so'ng qo'shimta, ondan so'ng ikkinchi kupletda u persiklarini ta'minlama deb tag'in so'z qota. Ondan so'ng uchinchi kupletda sen meni shu persik bog'chasini persik oshirga chaqirasizmi yo'qmi deb shistay jonimatiya. Men shu ayolmadim. Yarar sahnamiz turunda Mavili Muxtarimova Qrim 20 yaş. Ay oğlan Tatar mısın?
Madaniyatni o'stirib va Yordam fondining maxsus prizi bilan bo'laklanadi. Rahmat sizga. Персиклары тәмле булдымы? Тәмле? Персики оказались вкусными в конце концов. Очень вкусный. Син qirib tatarcha sirayingiz Zulfat. Сырар идем кырым татарларча, bilмейм шул. Менә бигрәкләрдә уңган инде безнең татар кызлары, менә уңган. Булдыклы без әйемен килешәм синең белән. Инде без, Роза, мин читтә яшәүче татар кызларын күзәтеп әйтәм, монда кара. Ай, син һәр вакытта аша шаяртасың, Zulfat. Беләсеңме, бәхетеңне читтән эзләмә диләр, исеңдә тот. Хәзер сәхнәгә Мария Республикасының Бәрәңге районы кызы, беренче премия лауреаты Лилия Шакированы чакырабыз. Эй, дускайым, эй, Рагыйдә Янбулатова сүзләре, Сара Садыкова музыкасы. Баянда Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев. Каршы алабыз. Yüzem bağlar
Teşekkürler. Kutluyuz. Teşekkür ederim. Beygimizin konkursantları yıl sayın 4 nominatsiyada özlerinin işlerini sunuşalar. Yalnız jırlау, akadem vokal, instrumental başkaru, vokal hem vokal instrumental ansambller. Әмма шунысын әйтеп китәргә кирәк, быел академ вокал һәм инструменталь башкару номинацияләрендә конкурс бик зур иде. Аларның башкаручылары да инде көчле, талантлы, берсеннән берсе киләчәкле, зур өметле кешеләр. Каршы алыгыз, бер үзе, бер оркестр Илмир Ямалов Нардуган бөйкиләренә төзмә. инструменталь башкару номинациясының бірінші премиясы лауреаты һәм Сейдәш бию театры. Илмир Ямалов. Егілі лампар ішілі қуып, батылды еріге түшті шыл, оф ерәлім су беріге зеркәм исеме түшті. Ey матур жырлыйсыз да, Фердинанд. Дип жырлаған Ринат Яруллин 4 yaşında. Шулай Менә шушы татар халык кие, хәзер инде аны Галискар Камал исемендәге шушы матур сәхнәгә китереп кирде. Ренат жырлы моңлы гаиләдән, Рашид Вахапов, Хайдар Бигишев кебек олуг шәхесләрнең якташы ничек жырлый микән? Менә хәзер ишетербез. Фаил Шафиуллин сүзләренә Зинур Гыйбадуллин иҗат иткән җыр Яшьлегем тугае. Şerşe merdeve urlanıp
Novgorod ülkesi 34 yaş regionlar arasında Kalsoy Dominatsiyası'nın birinci premiya laureatı. Zo'rahmat. Xalqaro konkurslar laureati mezzo soprano tovushi iyasi Diliza Nadirova bizga Ural sandoqashi konkursi osha kelib bilakdi. Diliza'nın jırlağı ton kaldıra. Ул İtalya'dan Mieta Sigeli, Maria Letizia Grasselli'da okuyan kişi. Roza mene qarab turam da mene mezzo soprano, Mieta Sigeli, Maria kim Letizia Grasselli. Mana bularning bittasi ovulda yashovchi abi bobaylar uchun narsa ekan. Ne kadar bilasizmi? Bana aytardi, hammalar o'tiralar televizor qarshida. O deb. Bu bilasizmi narsa bilan bir onuqlarimni qo'ydi da, "O'g'lim, sen qo'yda kim bo'lib ishlaysan so'ng? Men abi menejer bo'lib ishlayman." O, kutib qo'yganda endi bilasizmi, maqtanarga mumkin. Mening o'g'lim menejer bo'lib ishlaydi. Bu shuning bilan bir. Bilmiyorum Zülfiyat, ul baribir daraja. Lekin bunda o'tirishib bilgishlar uchun o daraja hammalar narsa ekanini ular bilib turadilar. Diliza Nadirova bugun Boshqirdiston yigiti Oytug'an Valmuhammadov bilan birga jırlayashab, edagi sonlarining jırlawini birgalab tinglaylik. Shulay deb Sirli ko'zlar Ahmad Sattar so'zlari, Rustam Yaxin muzikasi. Diliza Nadirova Yekaterinburg ham Oytug'an Valmuhammadov Boshqirdiston. Sullara, yeah,
Екатеринбург 32 yaş Akadem Vokal nominatsiyasının 3-nji premiya laureati Aytuğan Valmuhammadov Boshqirdiston 24 yaş Akadem Vokal nominatsiyasının 2-nji premiya laureati. Keçti alkışlar. Күрдеңме ничек кулын үтте, күзләренә ничек карады. Менә шуларны карап тордым да, безнең татар моңы бәйгесендә катнашып, танышып, кавышкан парлар бик күп. Хәтта шушында танышып инде гаиләләр корып, инде хәзер балалары да бар кайберләрнең. Һәм менә шуңа өстәп әйтәсем килә минем, чит төбәкләрдән килгән конкурсантларыбыз кавышып, гаилә корып җибәрсәләр, алар калганнары белән чагыштырганда икеләтә бәхетле миңа калса. Ни өчен Зөфәр? Чөнки тещага мәхәббәт километр белән исәпләнә. Ерак. Безнең киләсе катнашучыбыз Эльмира Гыйльфанова ярчаллы кызы үзенең тиң ярын шулай ук татар моңы бәйгесендә тапты. Шулай итеп, каршы алыгыз Эльмира Гыйльфанова, татар халык җыры Кызыл төлке ярчаллы 21 яшь аңа. Yarışanlar. Nicolas Müzikler. Elmira, bu sana. Elmira Gülfanova birinci premiya laureati. Әлеме кемнәрдә укуы мөһим түгел. Италиялардамы, әллә кайлардамы, әллә инде летициялармы? Халык күңеленә үтеп кера алмасаң берничә дә булмый инде, әйбәт. Менә Шулай. халыкны алдап булмый. Дигән килә. Менә ни өчен көлдем? Менә монда концерт
алдыннан һәр берсенә дә конкурсантларга үзегез турында берничә җөмлә языгыз дип әйткән идем. Ирек Фәттахов кызык итеп язган. Миңа әни бер вакыт аппак кроссовка сатып алды. Ул вакытта талоннар заманы. Һәм мин ул кроссовкаларны бик каты ярата идем. Һәр көнне өйгә кайткач кич белән шуларны чистартып, юып куя торган идем. Һәм берәсен кая куйган уларны? Куя. Телевизор өстенә куя торган булган. Хәзер дә шулай эшлим икәнсең? Анысы мин белмим, теләсә нишәсен розы. Ну менә җырласын гына, каршы алыгыз. Ирек Фәттахов, 27 яшь, Казан Академ вокал номинациясенең беренче премия лауреаты. Көзге моң. Марсель Галиев сүзләре, Рөстәм Яхин музыкасы. Дирижер бәйгебезнең жюри әгъзасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин. Каршы алыгыз дуслар. Ирек Фәттахов, Казан Академ вокал номинациясының беренче премия лауреаты һәм дирижер бәйгебезнең жюри әгъзасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин. Татарманы 2016 жыр бәйгесенең махсус кунаклары Алма проекты. Әлеге проекттың җитәкчесе Валерий Коротков. Ул Мәскәү һәм Казан шәһәрләрендә яшәп яткан иң талантлы музыкантларны җыеп бер проект эшләгән. Шуннан да бүгенге көндә фолк модада һәм бик актуаль. Бу эксперимент сезгә дә ошар дип өметләнеп калабыз. Казан шәһәре Алма төркеме, татар халык җыры Умырзая. Каршы алыгыз.
жетекшisi Валерий Коротков. Рахмет sizge. Рахмет. Bizning Totar Mama belgisi yıl sayı tomoshabchilarimizga bo'lak әзірлейі. Шулай. Bu yıl da iskermet tugil. Mesela Yakutiyadan maxsus qo'noq keldi. Aysen Amosov ham ul bugün sizning için kamustaj o'ynayacak. Desek demaqrisi. Dürüst, kamus, ol bizningcha qulduz bo'la. Hem shunday sürprizlar bizning qiziqli bo'lganini xatirlasang, Xitoydan kelganida bizning bir qiz aytib, ol yılan terisinden yasalgan allanasida o'ynadi endi. Seni tanlamaylar Zülfet. Bizning Aysen'ga qaranglar. Rahmat. Yakutiyadan maxsus qo'noq.
Sırmakta oturtamızın. Yok indi sizler. Yok. Mine tübetey. Buraya gideyim. Totar etamiz degeç. Zor rahmat. Sen молодец. Bizning Tataristondan, Tatar mo'y konkursidan сиңа шушы түбәтәй истәлеккә бүләккә. Зур рәхмәт. Можно киетеп куйгалы? Айсен Амосов, Якутиядан махсус кунак. Менә хәзер образ тула. Татар малайы. Тула образында. Конкурсантлар арасында милли кино заманга яраклаштырып татар җырын үзенчәлекле итеп башкаручылар шактый булды дуслар быел. Әйдәгез аларны сәхнәгә чакырыйк. 21 яшьтән алып 35 яшькә кадәр катнашучылар арасында вокал. Ялгыз җырлар номинациясе җиңүчеләре Зарина Вильданова, Казан, 23 яшь. Арсений Калимуллин, Казан. Инсаф Габидуллин, Кукмара, 20 яшь. Нуршат Батаршин, Оренбург, 22 яшь. Ринат Закеров, Түбән Новгород өлкәсе, 26 яшь. Альфия Шарипова, Улан-Батор, Монголия, 29 яшь. Булар барысы бергә нинди җыр җырлаячаклар дип уйлыйсыздар инде дуслар. Хәзер сезнең арагызда, халкыбыз арасында киң таралган барлык бәйрәмнәрдә, барлык мәҗлесләрдә гел җырланып тора торган җырны җырлаячаклар. Күбәләгем, безгә кушылып җырлагыз. Әлбәттә бергәләшеп җырлыйбыз. Татар халык җыры Күбәләгем.
Кара 20 яш. 3-нче премия лауреаты Нуршат Баташин Оренбург 22 яш. 3-нче премия лауреаты Ренат Закиров Түбән Новгород өлкәсе 26 яш. Россия регионнары арасында вокал соло номинациясенең 3-нче премия лауреаты Әлфия Шарипова Монголия Улан-Батор 29 яш. Россия регионнары арасында вокал соло номинациясенең 3-нче премия лауреаты. Достар, халқымыздың йөрәк түрінен шыққан güzel жырмың бәйрәме Татар мыңы халықара телевизион башкаручылар бәйгесе ахырына якынлашып килә. Бу бәйге безгә күпме шатлыклы һәм күңелле мизгелләр, елмаюлар бүләк итте. Күпме дуслар табарга ярдәм итте. Татар моңы конкурсы халкыбызның үткәнен бүгенгесе белән тоташтыручы бер күпер. Әлеге күпернең киләчәге ныклы булсын. Сәхнәдә Татар мыңы 2016 бәйгесенең алыштыргысыз жюри рәисе, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Салават абый, башта безнең Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан рәхмәт хатларын тапшырачак. Шулай итеп сәхнәбез түренә Свердлов өлкәсендә Татарстанның даими вәкиллеге рәисен чакырабыз Садриев Ринат Риватьевич. Рәхим итегез. Ринат Садриев бармы? Бар, ашыга ал безнең янга. Әйдәгез, көчле алкышлар белән аларны каршы алабыз сәхнәбез түрендә. Шулай ук сәхнәбез түренә Лаеш муниципаль районы башлыгы Михаил Павлович Афанасьевны чакырабыз. Питреш муниципаль районы башлыгы Дияров Эдуард Махмудовичны да чакырабыз. Михаил Павлович килә. Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллияте укытучысы Трофимова Гульнара Фуатовны чакырабыз. Башарыбыз. Һәм бәйгебезнең концертмейстеры Алсу Асгаровна Абдуллинаны чакырабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхим итегез. Алсу Асгаровна яңа төшкән киленнәр сыман оялып кына читкә генә килеп басты башта. Зур рәхмәт безнең конкурсантларыбыз белән инде һәр көнне шөгыльләнеп, Ул дипломны соңрак бирәбез дип әйттеләр. Әйдәгез чираттагы конкурсантны шулай ук котлыйк. Шулай итеп, сәхнәбез түрендә Салават Фәтхетдинов «Мин яратам сине Татарстан», Роберт Ракипов сүзләре һәм Роберт Андреев музыкасы. Каршы алыгыз. Без сезне зурлап бүләклибез. Син зурласаң гына инде. Ләкин инде ничәсегендә шундый көн, кемдер ялгыша, кемдер бутала, чөнки җаваплы көн. Беренче тапкыр сәхнәгә чыккан кешеләр дә бар. Бүген кайсы бер конкурслар бик борчылдылар. Кайсы берсенең дөресен әйтик, бу бик тиз араларына эшләнгән гала-концерт. Ул реаль конкурс бетүләрне бер ничә генә көн. Аларны барысын да җыеп, сөйләшәләр инде эшләде шушындый бер әйтик бер тамаша. Кайсы берләре үз танасында җырламады, кайсы берләре бик җырлады, кайсы берләре бик түбән иде, кайсы берсенә борчыла, кайсы берсе җылый. Шуңа күрә ул шундый була инде конкурс. Минем әйтәсе килә, бәя сездән хөрмәт җәмәгать ни әйтсәгез шул, без барысында ризабыз. Эшләр күп, бөтен номерларда охшап бетмәгәндер. Күңелгә хуш килмәгән әйберләр дә булгандыр, чөнки бу конкурс шундый инде ул. Хатын-кыз эше сымак. Эшләмәсәң күренә, эшләсәң күренмәй. Шуңа күрә без тырыштык. Безнең төп мәгънәсе бу фестивальнең тыйнаклык, татарлык,
Ең бірінші шояртып айтам инде, шынында біз бірінші башлаған елларда 28 ел элек. Біздің бұл конкурстың қызларына, бигерәк қызларына татар моңына түргенше үзләрне башта чөпрәккә төрдік. Бұл да біздің мәселе, біздің милләт үшін бик көңілсіз әйберләрнең берсе иде. Аллаға шүкір, күреп торасыз. Бүген Ләйсән ханым аларның барысында киендергән 80-гә якын костюм һәм алар бар да ябык, бар да матур һәм берсе дә берсен кабатламый. Бу безнең фестивальнең бер үзенчәлеге. Безнең теләгебез шундый, безнең команданың теләге шундый. Һәр бер йортта татарча сөйләшсеннәр иде. Һәр бер йортта татар җыры, татар моңы яңгырасын иде. Һәр бер йортта татар гармоны уйнасын иде. Һәр бер йортта татар самавыры белән торсын иде. Яшәсен дәртле, моңлы, булган, уңган татар халкы һәм Россиянең йөрәге Татарстан. Yaratan